2014 жылда мен әкрен генә авыл буйлап кайтып киләм. Җаңгырның шундый вак җаңгыр ява. Ул бик шылатмый да, шул вакытта җаңгыр томан шикелле. Мин һәйкәл янында туктадым да, карап тордым да, бу нинди һәйкәл, хәзерге 21 гасырда безнең замандашлар өчен килешми торган һәйкәл. Әлбәттә, 60 елларда ул һәйкәл пирамида, кызыл йолдызлы пирамида актуаль булгандыр. Мин шул вакытта кайттым да эшемә хат яздым. Президент исеменә. Миңа җавап килде. Бу хатның истәлеге буенча мин вакыт суздырырга ярамаганлыгын аңладым. Чөнки 75 еллык юбилей килеп җитә, һәйкәлне алыштырырга кирәк. Үзебезнең ишмага кайтып, архитектор, бездә талантлы яшьләр, талантлы кешеләр эшли, утырып эскиз ясады. Һәм 7 майда без әлбәттә бик шатланып шушы һәйкәлне халыкка тапшырдык. Шул вакытта бер күренеш минем исемдә бик уелып калды. Халык әкрен генә, тынсыз гына чәчәкләрен тотып чиратта торды. Балалар нәни генә бармаклары белән, алар үзләренең бармаклары белән үзенең туганнарының ташка уелып язылган исемнәрен, фамилияларын карап шатландылар. Күзләреннән яшьләр килде. Әлбәттә, бездә ул вакытта бик күңелле вакыт иде. Күзләргә яшьләр килде. Традиция буенча без Каюм Насыйрига багышлап гаит намаз укытабыз, Коръәнне укытабыз. Бер безнең авыл кешесе Абдулла әтиздән мәчетнең бурасы да чиреп бетәчәк дип әйтеп куйды. Ничек мәчетнең бурасы? Мин әлбәттә мәчетнең язмышы турында ул вакытта белмидем. Шуны ишетеп, өйрәнә торгач, истәлекләрне укый торгач, бу мәчет Каюм Насыйри акчасына салынган мәчет булган икән. Авылда урта хәлле крестьян җыелышта сайлап алганнар. Гыйбадулла Гулайдуллин, Каюм Насыйридан Насыйров дип әйтәләрнән кадәр Каюм Насыйров дип акча алып, финансирование дип әйтәбез хәзерге телдә. Материаллар алып, төзелешне ирештиреп, аны карап торырга тиеш булган. Бу минем бабамның әтисе булган. Не могла поступить иначе. Тогда мне уже было много лет. Человек к этому времени должен созреть. Он созрел к этому времени. У него все для этого есть. Знания есть, желание есть. Вот это сошлось. Ну, тем не менее, бөтен кешедә юк бит ул менә именно сездә. Я только по-другому объяснить это не могу. И знаете, со временем становится это твое детище. Ты не можешь с этим расстаться легко. Это нужно продолжить. Но самое главное, что остается, это передать другим поколениям. Платинага да чират җитте. Без платина турында берничә ел уйладык. Урамда очраган кешеләр, җегетләр, ир кешеләр миннән сорыйлар. Кайчан безнең платина була? Мин аларга җавап бирә торган. Платина күмәк, без аны бергәләп эшләрбез. Кимдә ничек кызу иде, анда җибәрә. Кимдә ратонды миллиметр. Менә шундый кичкенә генә формалар. Алар инде безнең тормышка нинди булса, матурлык кертәләр. Салам туй вакытында монда халык утырып тора. Карап утыра. Бу платина белән генә бетми әлбәттә. Biz киләчәктә клуб кирәк дип әйттем бит инде. Аннан соң кунакханә кирәк безгә кайткан кешеләргә. Но өченче пункт белән, өченче бик кирәкле пункт ул. Ике шырдан арасында җу булсын ие. Безнең ике шырдан арасында шул изге зират, ике шырдан халкы шунда килеп ивадәт кыла. Шунда безнең җу булсын ие. Турыда. Әле 4нче хыялымда бар икән минем. Шушы изге зиратны bütün Müslümanlar için kилеп гыйбадәт кылырлык итеп әзерләргә. Шырданны мөселманнарның, татарларның, мөселман татарларның Мәккәсе һәм Мәдинәсе итеп күз алдына килеп йөрсен.